Исәнмесез, хөрмәтле гармончылар! Бу видеодәрестә без сезнең белән бик җиңел татарча җыр өйрәнәбез. Җырның исеме Урманнарга керсэн. Җыр ике өлештән тора, без аларны аерым өйрәнәбез. Өйрәнүне башлыйбыз уң як клавиатурадан. Карап үтәбез беренче өлешне. Бу беренче өлеш булды. Хәзер әйдәгез өйрәнәбез әкрен генә. Хәзер әйдәгез икенче өлешне карап үтәбез. Икенче өлеш ике тапкыр кабатлана. Әйдәгез әкрен генә өйрәнәбез. Ике тапкыр моны кабатлыйбыз. Әйдәгез хәзер сул як клавиатураны карап үтәбез. Гайди генә уйныйбыз, бас, аккорд. Бер тапкыр басабыз басқа, һәм бер тапкыр басабыз аккордқа. Менә шулай уйналар. Хәзер әкрен генә өлешләрне карап үтәбез. Беренче өлеш. Беренче өлешне уйнала. Хәзер икенче өлешне карап үтәбез. Кабатлыйм, икенче өлеш ике тапкыр кабатлана. Менә шундый бик җиңел генә көй. Өйрәнүегездә уңышлар телим. Исән булыгыз.